7-нче сыйныф укучысы Арсений Юнусов һәр иртәдәгечә үзенең ике көпчәкле тимер атына утырып машина юлы аша җилдерә. Тик бүген аны ЮХИДИ хезмәткәрләре туктатты. Алар әйтүенчә, егет велосипедта йөрү өчен тиешенчә киенмәгән. Өстәвенә, машина юлында ул велосипедтан төшеп җәяүләп узырга тиеш булган. 1 сентябрь якынлашкан саен ЮХИДИ идарәсендә балалар һәм юл һәлакәтләре мәсьәләсенә игътибар көчәя. Статистикага караганда, быелның 7 аенда балалар катнашында 353 юл һәлакәте булган. Аларда 371 бала җәрәхәтләнгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 20%-ка күбрәк, 8 бала һәлак булган. Идарәнең пропаганда бүлеге башлыгы вазифаларын үтәүче Хәйдәр Җиһаншин әйтүенчә, юл һәлакәтенең күбесе җәй айларына туры килә. Җәйге айларда кешеләр тизрәк йөри башлый. Күз күрү әйбәтрәк, юллар чистарак, тизлекне арттырып була. Кышкыны тайгак юллар була, ул да шундый фактор була. Но ләкин кешеләр кышкыны нишәптер транспорт саны да әзәя дип уйлыйбыз без. Итә монда шундый фактор бар. Балалар күбрәк җәй көннәрен үзләрен теге иркенлек тоталар, шуңа күрә алар авылларга кайталар. Әлбәттә инде хәзер авылларда да транспорт күп. Бөтен әти-әниләр үзләренең балаларын теге төрле шифалана торган лагерьларга җибәрергә мөмкинлекләре дә юк. Әби-бабайлар авылда торсалар, шунда балаларны җибәрәләр. Элек авылларда транспорт югы, юллар югы. Хәзер юллар да бар, транспорт та күбәйде. Шуңа күрә инде алар да шунда менә шул юл һәлакәтләреннән дучар. ЮХИДИ идарәсе өчен сентябрь авыр ай, чөнки ял итеп кайткан балаларның әле игътибары формалашып бетмәгән. Гомумән, уку елы башлану белән шәһәр уяна, ыгы-зыгы башлана. Олылар да, балалар да каядыр ашыга. Күп очракта балалар юлга кинәт чабып чыга, ди Җиһаншин. Я ул теге җәй буе үскән куаклык була юл кырыендагы. Я анда ниндидер юл кырыенда ул тыела инде, ниндидер ларёкмы, кибетме ясап куялар. Балалар кискен рәвештә чыга аның артыннан. Я инде тагын төрле факторлар була. Я транспорт районында юл кырыенда андый нәрсәләр дә була. 7 ай дәверендә без 6 бала пассажир югалттык Татарстан юлларында һәм 2 бала җәяүленгене. Монда проблема нәрсәдән тора? Мин менә безнең әңгәмәнең башында уже әйткәнем, әлбәттә әйткәнем, ул тизлектә. Тизлектә һәм балаларны транспорт белән ташыганда үзенең кагыйдәләре бар. 12 яшькәчә балаларны без балалар тоткарлау җайланмасы белән җиңел машиналарда, җиңел машиналар каеш белән җиһазланган машиналарда менә шул балалар тоткарлау җайланмасы белән генә ташылырга тиеш, алып барылырга тиеш. Бу балалар безнең. Менә бу 6 безнең юлларда һәлак булган балаларны алсак, аларның эчесе менә шул балалар тоткарлау җайланмасыз алып барылган иш. Җәмәгатьтә инде менә шул иминлек сорауларына теге традицион җиңел карыйлар. Традицион җиңел каралар. Безнең ул проблема һәр вакыт ул иң соңыннан карала. Аңа акча җитми дә. Юлларның тиешенчә каралмавы да һәлакәткә китергә мөмкин. ЮХИДИ идарәсендә Казанда юллар тиешле дәрәҗәдә карала, әмма стандартлар еш үзгәрә. Шуңа да юл өчен җаваплы шәһәр хакимияте идарәләре аларны төзәтеп өлгерә алмый, ди. Дөрестән дә мәктәп яннарында юллар тәртиптә микән дип без Казанның алга киткән мәктәпләреннән саналган Мусин урамында урнашкан 177-нче мәктәп янына бардык. Биредә юллар бик үк тәртиптә түгел. Мәктәп янында светофорлар бар, әмма җәяүлеләр өчен юлда бер генә билгеләнмә дә юк. Машина тизлеген киметү өчен ясалган махсус тигезсезлекләр турында әйтәсе дә юк. Юл кырыенда зур куаклыклар үсә, машиналар тора. Булар барысы да машина йөртүченең игътибарын ала. Мәктәп каршындагы юл тимер кыйма белән тотылган, әмма тиз генә юлны чабып чыгарга теләүче малайларга ул киртә түгел. Кайбер очракта балалар исерек йөртүче я булмаса алдын-арты карамыйча машинада җилдерүче яшьләр корбаны була. Зур түрә балалары гомумән кеше бәрдерүдән курыкмый, ата-анасы җаваплылыктан арындыра дигән фикер дә бар җәмгыятьтә. Җиһаншин моның белән килешми. Беркем дә үзе теләп кеше түгел этне дә бәрдерергә теләми, хәтта ди ул. Бер кешенең дә кешене генә түгел этне дә таптасы килми. Чөнки моның
Аннары бик катлаулы проблема ул кала, ул бик озакка алып барыла, кешене штрафлыйлар, машинасын махсус стоянкага, штраф стоянкага куялар инде, аннары таныклыгын тартып алалар. Әлбәттә, моны бер кеше дә мин уйламыйм, шуңа ничектер омтыла дип, курыкмый дип. Һәрбер кеше курка. Казан урамнарында яшүсмерләргә юл кагыйдәләрен аңлату максатыннан үткәрелгән рейдта ЮХИДИ хезмәткәре Айнур Рәхмәтуллин шәһәрдә балалар катнашында юл һәлакәтләренең артуын белдерде. Аның сүзләренчә, былтыр Казанда бер бала үлсә, быел ярты елда гына да 2 бала һәлак булган инде. Моңа скутерларның артуы да сәбәпче ди ул. 2 бала скутерда хәрәкәтләнәләр. Приволжский районда булды бу хәл. Инде икесе дә әлбәттә бали булмаган балалар һәм бер баланың юл транспорт һәлакәтенә эләгеп, пассажирның шушы скутерда барган һәлак булуын күрәбез. Чөнки алар икесе дә инде шлем кимәгән балалар, юл йөрү кагыйдәләрен бозалар һәм нәтиҗәдә берсе төрле тән җәрәхәтләре алып, шу фаҗигада һәлак була. Үткән ел белән чагыштырганда, быел Казан шәһәрендә 2 баланың гомере өзелде. Бу инде былтыр белән чагыштырганда үсешне күрәбез, чөнки былтыр бер бала булса, елы буена, быел инде менә ярты елдан артык вакыт эчендә 2 баланың гомере өзелде. Казан урамнарында ата-аналар юл хәрәкәтенә кагылышлы мәсьәләдә бик сөйләшәселәре килми. Узып барганда гына әйткән бер-ике сүзләреннән күренгәнчә, алар йөртүчеләрне гаепли. Йөртүчеләр үз чиратында начар юлларны һәм битараф ата-аналарны. ЮХИДИ хезмәткәрләре исә йөртүчеләрдән дә, ата-аналардан да юл сыйфатларыннан да сәбәп эзли. Гаепләүче дә, гаепләнүче дә күп, әмма юлларда балалар үлеме кимеми.